Луиза Рахимит тапшырыбызны башлап җибәрик. Бүген 20 гыйнвар, пәнҗешәмбе көн, һава торышына карап, глобаль җылыну турында уйланып, тапшырыбызны башлап җибәрәбез. Саулармысыз, хөрмәтләребез, Манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Луиза Закирова, Алмаз Гәрәев сезне яңа көндә, яңа тапшыруда сәламләүләренә бик шат. Һәм бүгенге кунакларыбызны барлыйк. Каллиграфия остасы Нәҗип Наккаш киләчәк. Спорт остасы Булат Мусин булачак. Татарстанның атказанган артисты Лилия Низамиева белән Абдулкарим театры актеры Илфат Гыйбадуллин. Кызык дөнья сәхифәсендә Гөлинә Шәймуллина. Бетте. Беренче сюжетыбыз. Хәбәр карыйк. Ничек кенә булмасын, иң мөһиме хат минем кулда. Аның язучысы кем икәнлеген белү өчен, почеркын гына өйрәнәсе калан. Әлеге процессны тизләтү өчен белгечләргә мөрәҗәгать итик. Революцияга кадәр урам Архангельск урамы дип йөртелгән, әмма монда яшәүчеләр аны Алафузов урамы дип атаган. Чөнки күп кенә завод, фабрикаларның хуҗасы нәкъ сәүдәгәр Алафузовны була. Сәламәтлек зур байлык, һәм ул еш кына кагыйдә буларак безнең ничек туклануыбызга бәйле. Дөрес тукланмау төрле авырулар килеп чыгуга сәбәпче булу бүген сер түгел. Менә шундый ике сүз бар, парлы сүз алар. Икән, микән. Буйдаклар һәм кияүгә чыкмаган кызларга бер лайфхак. Ягъни файдалы киңәш. Кешенең язуыннан аның нинди ир һәм хатын булуын билгеләп була икән. Мисал өчен кешенең язуы матур һәм төгәл икән, димәк ул идеаль хатын, идеаль ир булачак. Әмма мондый кешеләр лидерлыкка омтылмый, хыялларын тормышка ашыру өстендә дә артык тырышмыйлар икән. Язуын үзе дә авырлык белән генә укучылар, киресенчә бик актив, энергияләре ташып торучы кешеләр. Әмма активлыклары аркасында алар бер эштән икенче эшкә күчә. Шул сәбәпле берсен дә ахырына кадәр башкарып чыга алмыйлар. Әгәр хәрефләр туп-туры языла, авыш түгел икән, сезнең алда лидер кеше. Ә сүзләр арасында күп итеп буш ара калдырырга яратучылар, интуицияләре көчле кешеләр. Тапшыруны язудан юкка гына башламадык. Бүген язу көне. Кәгазь хат алулар элекеге заманнарда калды дисәк тә, кай вакыт нәкъ менә алар кулга килеп керә. Матур сүзләр язылган, тик кемнән икәнне билгесез. Автор әллә инде исемен язарга оныткан, әллә инде махсус серлелекне саклар өчен аноним калган. Ничек кенә булмасын, иң мөһиме хат минем кулда. Аның язучысы кем икәнлеген белү өчен, почеркын гына өйрәнәсе калан. Әлеге процессны тизләтү өчен белгечләргә мөрәҗәгать итик. Бу почеркка карасак, туры итеп язылган. Хәрефләре бер төрле биеклеге бөтенсенең. Туры итеп бара. Бераз гына уңга яткан, әз генә. Шуның өчен бу кешенең хылкы туры, ләкин монда бик күп очлы хәрефләр дә бар. Җанып китергә дә мөмкин ул кеше. Ләкин үзенең эмоцияларын тотарга да мөмкин. Бераз кызып килә торган булса да ярый. Иң мөһиме үз-үзенә ышанган, кызыксынучан, туры булуы. Мондый хайран, ягъни поклонниктан мин баш тартмас идем. Кызык инде бер белмәгән кеше турында мәгълүмат аның язуында күренә. Почерк ул сүзләрдән аермалы буларак алдамый, иясе турында ничек бар, шулай сөйләп бирә. Хатны укырга алындыгыз икән, иң элек хәрефләргә игътибар итегез. Очлы булса, кешенең дәртләре бик күп икән, энергиясе күп икән, аны чыгарып җибәрергә кирәге булгач, кеше шулай итеп тиз-тиз яза ашыгып. Хәрефләр бер-берсе белән катнашканмы, юкмы? Катнашкан булса, кеше аккуратный кеше икән, уйлап эшли икән, ашыкмыйча эшли икән. Хәрефләр берсе истә, берсе аста булса, анда да безнең нинди уйлар килеп җитә. Кешенең дә эчендәге хылкы шундый. Почеркның матурлыгы һәм төгәллеге кәефебездән, уйларыбыздан тора икән. Бүген мин арган булсам, минем почерк үзгәрергә мөмкин. Иртәгә мин ял иткән булсам, почерк икенче төрле булырга мөмкин. Ачуларым чыга башласа, икенче яктан килеп чыгар. Шуның өчен ул почеркны графологлар бүгенге көнгә генә әйтергә мөмкин кешенең хылкын.
Почеркны каллиграфия курсларына йөреп тә үзгәртеп була, әмма холыкка килгәндә үзеңне яңадан тәрбияләү күпкә катлаулырак. Кешегә үзенең почеркы ошамаса, ул почеркын яхшылартырга мөмкин тырышу белән. Шул тырышу безнең баштагы уйларыбызны да урынга бастыра. Ул урынга бастыргач уйларны кешенең холыкка да бераз үзгәрә башлый. Тормышыгыздагы хаосны туктатасыгыз килсә, язуыгызны рәткә салыгыз. Юкка гына халыкта каләм тоткан кешенең эше уңар дип әйтмиләр бит. Техник прогресс заманында яшәсәк тә кул белән язылган хат кына бөтен җылылыкны тапшыра ала кебек. Дөрес, кул язмалар янмый. Ә ул хат күпме юл үтеп сиңа килеп җиткәнче, тагын да кадерлерәк язмага әйләнә. Бөтен хатлар да адресатларына барып җитсен, көтелгән хатларны алырга насыйп булсын. Амин. Бәлки хәзер Гладилов урамында яшәүчеләр арасында да хат язучылар яки хат көтүчеләр бардыр. Һәр хәлдә месседж, ягъни SMS көтүчеләр аеруча күптер. Революцияга кадәр урам Архангельск урамы дип йөртелгән, әмма монда яшәүчеләр аны Алафузов урамы дип атаган. Чөнки күп кенә завод, фабрикаларның хуҗасы нәкъ сәүдәгәр Алафузовны була. Кешеләр бер-берсеннән хәл сораганда, хәтта шаяртып, Алафузовны кебек бары тик төрбалар түбәнрәктә, төтен сыниграк дип җавап бирә торган булганнар. Тукыма, җитен туку, тегү фабриклары, тире заводы, итек мастерскойлары, тулай тораклар, кибетләр, мунчалар, театр һәм ширкәү. Булар барысы да сәүдәгәр Алафузовны була. 19 гасыр башында бу җирләр җиләк бистәсе дип аталган. 1825 елдан монда 2 катлы йортлар төзелә башлый. Аларның күбесе бой Казан сәүдәгәрләренеке була. Бүгенге көнгә кадәр сакланып калган йортлар арасында Свешниковныкы да бар. Әлеге сәүдәгәрнең күршедәге Адмирал бистәсендә бакыр заводы була. Бер 1898-1900 елларда Архангельск урамында Иван Алафузов мирасына император Александр II исемендәге мәгариф йорты төзелә. 20 гасыр башында ул эшчеләр клубына верелә. Соңрак аны Алафузов театр дип йөртә башлыйлар. Әлеге урам бик күп мөһим вакыйгаларның шаһиты. Эшчеләрнең баш күтәрүләре, демонстрацияләр, бәрелешләр. Бөек Октябрь социалистик революциясе җиңүеннән соң Алафузов оешмаларында эшләүче йөзләгән эшче Кызыл армия сафларына баса. Алар арасында Иван Яковлевич Гладилов та була. Ул да 1920 елда яшь Совет Республикасын яклаганда аяусыз көрәштә вафат була. Аның истәлегенә 1928 елны Архангельск урамына Гладилов исеме бирелә. Бүген инде Гладилов урамы Казанның Киров районының төп һәм мөһим магистральләренең берсе. 2015 елда Татарстан президенты бу урамда урнашкан кайбер тарихи объектларда булды. Аның игътибарына җитен комбинаты территориясендә Алафузов мануфактуралары дигән һөнәрчелек үзәге проекты тәкъдим ителде. Тиздән бу сәнәгать корпусларында дизайнерлар, модельерлар, рәссамнар кебек иҗади һөнәр вәкилләре үз эшләрен башлаячак. Алмас хат язасыңмы? SMS-мы? Месседж син әйтмешли. Туганнар, туганнарга язасыңмы? Туганнар төркеме диюгә нәрсә күз алдына килә? Минем мәсәлән WhatsApp-тагы туганнар төркеме, андагы бәхәсләр, бер туктамый килүче видеолар күз алдына килә, танышмы? Күпләрнең күз алдына якыннары, бергә җыелышкан вакытлары күз алдына киләдер бәлки. Киләсе видеозма геройлары үз төркемнәрен туганнар төркеме дип атаганда нәрсәгә таянганнар икән? Вокал Әминә Галимова, гитараларда Андрей Тимонин һәм Дмитрий Яковлев, барабанда Валерий Рязанов, клавишалар Виктор Рязанов.
Барысы бергә алар туганнар. Во-первых, прямая родня. Ни өчен туганнар дип аталабыз соң? Беренчедән биредә бер туганым белән уйныйм, икенчедән бу кешеләр минем өчен якын дуслар. Без чын туганнар кебек шатлык кайгыларыбызны уртаклашабыз. Төркемгә ялгыш эләккән кеше юк, команданы бергәләп җыйганнар икән. Ничек таныштык, ничек килеп эләктем менә мин бу төркемгә, кыскача сөйләп китәм. Без элек менә безнең барабанщик бар Валера исемле. Аның белән күптән студияда эшлидек инде. Җырлар язып, кешеләргә җырларын матурлатып, бэклар, аранжировкалар ясап бит инде. Шуннан соң көннән бер көн Валера әйтә бит инде, менә Әминә, без үзебезнең төркемне ясыйбыз бит инде. Безгә җырчы кыз кирәк. Әйдә эшләп карыйк инде бергә дип. Шуннан соң мәйтәм, ярар, ризалык бирдем инде. Мәйтәм, әйдә эшләп карыйк. Шулай итеп, менә шулай матур итеп эшләп киттек инде, бер-беребез белән танышып. Җегетләр, кызлар бер фикергә килеп, менә шулай матур итеп җырлар язып эшләп ятабыз, Аллага шөкер. Без концерт куйдык, күптән түгел генә, Казанда. Шул Казанда концерттан соң аларның хатыннары шулай дип әйтте. Менә хәзер без аңладык. Кайда сез төне буе, көне буе җырыйсыз? Кайда нидә репетициядә буласыз дип. Мәйтәм, хатыннар сорадым, мәйтәм, сезгә ошадымы концерт? Ошады диделәр. Мәйтәм, шуңа күрә тагын рөхсәт бирәсезме җырырга репетициягә? Бирәбез диделәр. Менә шулай итеп, бүген көндә без курыкмыйча репетициягә киләләр алар. Репетициялар чыннан да төннәр буе бара икән. Чөнки эштән соң кич кенә җыелышалар. Валерий тавыш операторы, Виктор эколог, Дмитрий һәм Андрей төзүчеләр. Әминә вокалист, профессиональ рәвештә башка командалар белән эшли. Туганнар үзләрен рок төркем дип бәяләсә дә, музыкаларында диско, джаз элементларын тоеп була. Яхшы музыканы бер стиль кысаларында гына язып булмый, аның яңгырашы бай, тулы булырга тиеш ди алар. Кемдер аңлар инде аны, кемдер аңламас, кемдер шарбыз, кемдер шамабыз, кем белгән аны. Но мин бүген көндә уйлаган буенча, мондый төркемнәр кирәк дип, без бит татарча җырлыйбыз. Без күбрәк татар яшьләренә өметләнеп карыйбыз инде. Туган телеңдә күңелеңә ятышлы җырлар тыңлый алу зур бәхет. Ә юнәлешне сайлау мөмкинлеге хәзер күп. Ул белеме буенча татар теле һәм әдәбияты укытучысы, ягъни филолог булса да, гомерен матур язуга, ягъни каллиграфияга багышлаган. Аларның хәтта матур язучыларның пиналлары да үзенчәлекле. Серле шундый сихри пинал, табышмак кебек. Ашыр өчен дә күпме вакыт гомер кирәк. Һәм ул кеше безнең Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе Нәҗип Нәккаш үзе бездә кунакта. Нәҗип абый, саумысыз? Хуш килдегез. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Язулар көне инде һәр һичшиксез сезгә кагыла торган бер көн, име? Әлеге шөгыльгә, әлеге менә эшегезгә ничек килдегез? Минем инде кеше яшьтән үк рәсем ясауга сәләтем бар иде. Инде мин укырга кергәнче үк бүрәнәдән ясалган үй бит инде. Аппактыгы югы бүрәнәгә кашып кына шаршы артында рәсемнәр төшерә. Бигрәк тә самолет рәсеме. Ике канатлы ярапланнар бар бит элек менә шулар. Аннары мин бит инде Совет заманы кешесе. Безнең заманда матур язуга өйрәтү дәресләре бар иде. Урысча инде чистописание дип атыйлар иде. Һәм аны өйрәтә торган махсус күрсәткечләр, таблицалар бар иде. Һәм хәтта кара тахта өстендә каләмне ничек тотарга, ничек утырырга икәнлеге дә турындагы плакат эленеп тора иде. Кызганыч, хәзер андый дәрес тә юк. Менә корыш каләм белән шәмәхә карага манып, шулай матур язарга өйрәнә идек. Махсус дәресләр иде булар. Әле бит кара белән язуы да бик катлаулы. Ул тамырга мөмкин, китәргә мөмкин. Пөхтәлеккә, чисталыкка өйрәтә торган, дисциплинага өйрәтә торган фән иде. Менә монда минем күреп алдык укытучылар, монда минем сәләтемне. Чөнки рәсем ясый белә торган кеше ул язуны да матур яза. Һәм инде менә
2-4 классларда оқығанда, менің шушы матур язылы дәфтәрімні оқытушы менен сұрап алып қойайды башқаларға көрсету үшін, башқа класстарға да әйе. Мына енді 5 класстан башлап стенографиясы шығару. Анда да шулай язу, рәсім. Мына шулай тұрып, мені бұл язу ғұмыр бойы ұзата барды. Язуға болған сәлет менің әтейлерден, бабайлардан келе. Демек нәсілден? Нәсілден келе. Бұл рәсім ясауға сәлет, музыкаға сәлет, ол ғәдәтті шушы геннар арқылы келе. Гармон уни білген тұрған кішінің олы да гармон ойны ғәдәтті. Каллиграфия, каллиоматур, графия язу дегеннен келе. Бұрынғыдан келейін біздің әрі қадар болған хүнер деп айтсақ та бұламыны көбейтіп зор біршер нұсқағына болған китапларны көшіріп язушылар болған. Шулай өксіз еткен пүхті, әдәплі, ғаманда тыйнақлық, матур язу, білімлі болу керек бетін. Мында бірінші сифатны өзіне жиған хүнер бұл. Өзіңіздің ең қадірлі көшіріп yazған китабығыз? Башта мен көшіріп бексерек жаздым китапларны. Әуелгі заманда біздің бітінде Бұлғар дәулетінде ислам динін қабыл етелер. Ислам динінің түп китабы, түп қағидалары топланған китап ол Құр'ан. Мына шушы Құр'ан аша бүтін исламның нишкәліклері, бүтін ғадәтлері, ғұрыфлары кішіге аңлатылар. Һәм баштағаны ғәрәплер жазған китаплар болса, шушыннан татарлар үзлері үйреніп, үзлері китаплар Құр'анны көшіріп яза тұрған болғандар. Мұхаммед пайғамбарының сахабасы Ғали ибн Абу Талибның сөзі бар. Язу екі түрлідір. Оның бірісі мәңгіліктір дейді. Мына оның тіл екі түрлі. Onun birisi мәңгіліктір. Мәселен, сенің сөйлеген сөзің ұнтыла, қала, yazған әйбірінде ғұмырға бара. Мұхаммед пейғамбарында хадисі бар, ғилімні язу білен бір кітап қойығыз дегендер. Алып келген күштенішілеріңізге көшеге? Бұрынғы заманда бітінде мына қамыш қаламдар білен yazғандар, анлар қауыры қалам білен yazғандар, бізде қамыш сирек өсе, андай yazырға көбірек қауыры қалам білен yazғандар. Мына шушындай китапларының бірісі 19-шы ғасырының бірінші яртысында yazылған китап, бик сирек, бик қимметлі китап, бұл Ахмет Ясауиның суфичілік турындағы рисаласы, трактаты. Бұл қолдан yazылған китап? Бұл қолдан yazылған, һәм татар тілі, фарсы тілі, ғәрәп тілі аралашып бара, бик қатаулы тілде yazылған, һәм матур почерк белән yazылған, нәсих деген язу рәвеше белән yazылған, Ахмет ибн Жалил деген кеше күчереп yazған моны. Бер ниндидер башка нөсхәдән. Кызыклык, тышлык, алгы. Менә бу әлемендә бу күн тышлыгы инде менә күптәнге таушалган иткән, күрәсезме? Баштан ахырга хәдәр сакланган. Бу китапның сканировать итеп, милли китапханәдә нөсхәсе саклана. Чөнки бик сирәк китап. Бу бер кашанда татарларда басылмаган, үзбәкләрдә генә эшкәртелеп басылып чыккан китап бу. Тағын инде хезмәтләргә таянып, үз осталыгыгызны үстердегез. Менә тагын Коръан, менә кулдан язылган Коръан. Тышлыгын күрсәтегез, тышлыгын. Алгебрадан мәсьәләләр сөйләгән тәгъбип куелган бу совет чорында башка күзеннән, коммунистлар күзеннән яшереп саклау өчен шушындай тышлык булган. Һәм монда Коръан башыннан алып ахырына кадәр искиткеч матур профессиональ язу рәвеше белән язылган. Орта Азия кагазы, нидән мамыктан ясалган кагаз һәм алтын белән бизәлгән ниләре рамкалары. Бабалар безгә рәхмәт, шундый кыйммәтле әйберне, кыйммәтле китапны саклап калганнар. Менә миңа 90 яшьләренә җиткән бер бабай күрше авылдан миңа васыять итеп калдырды. Бұлар енді көрілуші язу үрнеклері, шылай бит? Менә ғәрәпләрнең язу рәвеше, язу үрнекләре аларын күп төрле, 20 якын йөзе түрі бар аның, 6 түрен киң файдаланалар. Менә бу нидә шушы плакатта 12 төрле язу рәвеше күрсәтелгән. Мен моны күчереп эшләдем, икенче бер оста каллиграфның эшеннән. Менә монда каллиграфия таныш булмаучылар аңламый да. Сездән инде нигъмәтләр бар икән, барсы да Аллаһ Тәгаләдән диелгән. Тик кысмында менә 12 төрле
язу рәвеше белән язылган искиткеч моторлары бар. Сезнең эшләрдә милли чагылыш табыламы? Милли чагылыш бармы? Минем эшләрдә мин инде менә гомер буе тел, әдәбият, сәнгать индустриясында эшләдем. Борынгы татар прозасын мин чыгарырга тырыштым һәм 4 китап чыгардым. 18-нче гасырдагы кулъязма китаплар һәм 19-нчы гасырдагы басма китаплар буенча һәм менә минем бу университетта гарәп теле өйрәнүем бик файдалы булды. Чөнки гарәп телен белмичә борынгы кулъязмаларны укып булмый, өйрәнеп булмый. Анда гарәп телдә бик нык катнашкан. Һәм менә шушы чорда ук инде университетта укыганда мин шушы каллиграфия белән шөгыльләнә башладым. Инде менә гамәлдә дә күрсәк, сезнең язуыгызны. Менә 26 яшемдән ибарат гарәп язуына өйрәндем. Ләкин менә шушы рәсемгә булган сәләт миңа аны шактый югары дәрәҗәгә җитәргә мөмкинлек бирде. Һәм сезнең кулыгызда хәзер ялгышмасам япон каләме. Япон каләме бу махсус шушы гарәп язуы өчен чыгарылган. Һәм аны тиешле пишмапны тутсаң, бик матур гына язып була. Менә монда мәсәлән бисмиллаһи дип язып куям мин. Менә алиф, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Сезнең сәләт улыгызга, Назимга да күчте. Әйе, ул сәләт ул күчә торган. Минем 3 улым да алар яза беләләр, рәсем ясый беләләр. Ләкин менә кече улым Назим инде аны профессиональ рәвештә дәвам итә. Ул шушы язуны литеринг дигән төрө белән шөгыльләнә. Литер ул хәреф дигән сүз. Һәм ул күбрәк менә готик шрифтлар белән яза. Шулай ук гарәп язу белән дә яза ала. Менә соңгы күргәзмәдә аның Тукай һәм Җәлил портретлары язудан гына торалар. Хәзер инде төп сорау, әлеге һөнәргә нәселдән килмичә мөстәкыйль рәвештә үзең өйрәнә аласыңмы? Өйрәнергә була, ләкин инде бу техник өйрәнү bir атна içinde mesela alfabetini matruğuna öğrenip bula. Min özüm 8 yıl Tatar Devlet Humanitar İnstitutu'nda garip yazığı negizlerini öğrettim. Hem anda indi baytaqına birinci kursa kirgan şagirdler şunu 2 ay içinde öğrene idiler. Hem ne bilen plakat kalemi bilen yazarga da öğrettim min alарны. Нәҗибә бу кунакка килгән өчен бик зур рәхмәт, кызганычка каршы безнең вакытыбыз чикле. Һәм бу сезнең нәсел байлыгыгыз. Сез моны саклап, буыннан буынга күчереп, менә шул матур язуына түгел, ә күпме сәнгать, әдәбият, мәгънә, тарих, Коръәнгә кагылышлы байлыкны сакласагыз иде. Рәхмәт. Без аның өчен сезгә бик зур рәхмәтле. Рәхмәт, тырышыбыз. Өмеребез булганча инде шушы юлда эшләргә тырышыбыз. Амин. Бездә кунакта Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе иясе, каллиграфия остасы Нәҗип Нәккаши кунагыз белән саубуллашып, реклама игълан итәбез. Бүген дусларыгызга, якыннарыгызга хәбәр җибәреп, кунакка бару өчен нәкъ көне. Аның өчен башта хат язып юлларга онытмагыз. Әмма кунакка барыр алдыннан онга батып күчтәнешкә пирог әзерләргә тырышыгыз. Пирог көне уңайнан диеталар хакында онытып торабыз. Әлбәттә, бик рәхәтләнеп. Һәм дөньяда булган иң тәмле пироглар авыз итәргә әзер торабыз. Телевизор экраннары аша булса да. Аның өчен кызык дөнья сәхифәсе карау зарур. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген иң тәмле бәйрәмнәрнең берсе пирог көне билгеләп үтелә. Беренче мәртәбә аны борынгы Мисырда пешереп караганнар икән. Аның камыры солы һәм бодай оныннан, эшлеге җиләк, җимеш һәм балдан була. Бүген без төрле илдәге милли бәлешләр турында сөйләшербез. Аларның рецептларын язып бару өчен кәгазь һәм каләм әзерләп куярга киңәш итәм. Беренче тукталышыбыз Италия һәм андагы иң популяр пирог Паскуалина. Паскуалинаны гадәттә Пасха вакытында пешерәләр. Эшлеге өчен шпинат, суган, борчак, артишок, рикотта сыры, йомырка, каймак кулланыла. Һәм дә камыры гади, тик аны берничә катлы итеп ясау мөһим. Идеаль Паскуалина 33 каттан торырга тиеш. Моны Гайса пәйгамбәр яше белән бәйлиләр.
Әміне Испанияның милли пирогы эмпанада деп атала формасы бойынша ол күбірек сумсаны хәтерләтә. Гадәттә майда кыздырыла. Эмпанада эшлеге өчен яшелчә, балық, ит, фаршы кулланыла. Испанияда булсагыз, әлеге бәлешне авыз итмичә калмагыз. Пастельде чоклы бутағын бик тәмле пирог атамасы, аны Чилида пішірелер. Бу бәлішнің қомыры алма пирогы кебек сыйық була. Аны кукуруз булабыгына сүт, тұз, шекер құмы қушып ясыйлар. Бәлішнің ішлігі үшін шығарылған ит кулланыла. Чилинің төп пирогы пастельде чоклы пішіру сірлерін келесі видеоязмада тулыра қарап кетек. Ихтибар экранға. Итле туклыклы бәлешләрдән татлыларына күчик. Бездә ул гүбәдия, кара җимеш, алма, өрек пироглары, әмнә Швейцарияда чикләвек, бал кушып ясалганнары. Әлеге ризык биредә һәр бәйрәм табының бизи. Гадәттә аны берничә көн алдан пешереп куялар. Бу махсус бал камыр чикләвеккә яхшылап сеңсен өчен эшләнделә. Сөйләгәндә үк авыз суларын китерерлек пирогның тулы рецепты киләсе видеоязмада булыр. Ихтибар экранга. Камыр ризыгы пешерелгән йорт күпкә ямьлерәк, җылырак тоела. Килешәсезме? Күз алдыгызга китерегез. Сез тупсадан үтәсез һәм яңа пешеп чыккан пирогисын тоясыз. Ә ул сезнең барлык уйларыгызны бала чакка, әни, әниләрнең өйе чагына алып кайта. Киләсе видеоязма уңган хуҗабикәләргә дә, әллә нигә бер пешергәләп алган ханым туташларга да файдалы булыр. Анда без пирогны бизәү серләренә төшендербез. Күнегез Швейцария пироглары кебек татлы, Италия бәлеше Паскуалина кебек мул булсын. Бүгенге менә шулар иде дөньяның төрле почмагыннан кызыклы мәгълүматлар җыеп сезнең белән янә күрешергә сүз бирәм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, нинди генә пирог, нинди генә Шуңа күрә бик зур рәхмәт, Гөлинә, эшең дәвамлы булсын. Әмма безнең гүбәдиягә җитми бугай берсе дә. Һәр милләткә үз ризыгы, үз киеме, йоласы якын булган кебек, безгә кыстыбыйларыбыз, авылларыбыз, көрәшләребез якын. Шуңа күрә Мамадышның түбән яки авылына барып кайтыйк.
Туганнары һәм дусларының горурлыгы, әти-әнисенең терәге. Хәзер авылда да мөмкинлекләр күп. Алардан файдалана белергә генә кирәк. Менә Мамадыш районы Түбән Яки авылында туып үскән батыр егет Булат Юнусов та аларны файдаланып кына калмый, яшәү кешене тормыш яменә әверелдерә. Кичкенәдән абыйларына ияреп мәктәп көрәш залына йөри башлаган егет 17 яше тулган мәлдә дөнья чемпионы исеменә лаек була. Бүген 60-тан артык медалем бар ди ул. Беренче тапкыр мине көрәшкә Рәсия абый чакырды, үземнең абыем дип әйтим инде. Ул беренче классларда шул башлангыч мәктәпкә кергәч, ул мине шул башта көрәшнең гимнастикасына, ничек дөрес итеп сөлге тотарга, ничек беренче чираттан ничек дөрес итеп җагаларга травма алмас өчен шуларны өйрәтте. Шуннан әкрен генә ел саен нагрузкаларны арттырып, графикны дөрес итеп төзеп, шулай олы көрәшкә кирип киттем. Форманы югалтмас өчен беренче чиратта дөрес тукланырга кирәк. Әлбәттә, әзерләп нагрузкаларны арттырырга, дөрес тактиканы дөрес кулланырга өйрәнергә кирәк. Сразу гына бөтен уңышка ирешеп, инде аны бөтен кеше дә белә. Но җиңелдем дип туктамаска кирәк. Раз цель бар икән, аңа ирешергә кирәк. Авылда малайларга төпле тәрбия бирүче, аякка бастыручы төп түгәрәкләрнең берсе ул көрәш. Махсус залда күпләргә тәтеми бит. Шуңа күрә дә Түбән Якида мәктәп яшенә җиткән һәр ир бала кулына сөлге ала. Юкка гына да көрәшчеләр авылы дип атамыйлардыр аны. Алга таба профессиональ яктан үсәргәме, юкмы, һәр кешенең үз эше. Иң мөһиме, башлангыч белем бирелгән, тәртипкә өйрәтелгән була алар. Ә кемнәрдер чыннан да төп бурыч итеп куя, диләр биредә. Мәктәбебезнең тарихы безнең бик узакта, ерактан килә инде. 100 еллык тарихы бар. Урта мәктәп буларак узган 2018 елда 30 еллыгын билгеләп үттек. Мәктәптә үзебезнең авылдан гына 42 бала белем ала. 18 укытучы белем һәм тәрбия бирәбез. Безнең авылны көрәшчеләр авылы дип йөртәләр. Спортсменнарыбыз арасында республика, Рәсәй, дөнья чемпионнарыбыз бар. Батырларның һәр берсенең үз язмышы. Берәүләр китә, икенчеләре килә. Тренер хәтерендә алар җиңү һәм айрым җиңүләре белән калачак. 1988 елда килгән дәмберлешәп киләм инде. Шул елдан ук беренче көрәш түгәрәге ачып җибәрдек. Менә күргәнегезчә без көрәш түгәрәге айрым залда шөгыльләнә, без аны укучылар көче белән, үз көчебез белән ясап, шул вакыттан бирле авылда элек-электән сабан туйларда гына көрәшләрдә авылда җыл әйләнәсе көрәш белән шөгыльләнү мөмкинлеге ачылды. Һәм балаларда зур кызыксыну уятты инде бу. Шуннан бирле инде без һәм минем менә төп максат шундыйрак булды, һәр баланы да, һәр җегет кеше нидән хут чемпион, бөтен кешеләр чемпионнар була алмый, хотя бы сөлге тотып, сабан туйларында көрәшне камил рәвештә белеп чыгып киттеләр. Менә шундый максат бездә инде. Югары үрләр яулау бер эш, ә аны саклап калу, баскычтан егылып төшмәү катлаулырак. Чемпион исемен алган соң икән, һәр көн күнекмәләр ясау, дөрес туклану, ялкаулыкны җиңеп үзеңдә ихтияр көчен арттыру кирәклеген яхшы аңлыйлар егетләр. Күптән түгел студентлар сафына баскан Булатка да тиздән ир-атлар арасында көч сынаша башлыйсы. Шуңа күрә ял көннәрендә дә аны залда очрату гаҗәп түгел. Җәйгә әзерлекне башладыңмы, Алмаз? Сизмисең менә, ябыктан 5 килога. Булса, безнең кунактан киңәшләр язып ал. Бездә кунакта спорт устасы Булат Мусин. Көрәшче җегетебез. Булат, сәлам, хуш килдең. Исәнсез. Ничек хәлләрең? Әлбәттә генә үзегездә ничек? Аллага шөкер. Безнең инде формаларны җәйгә әзерләргә иртәрәк түгелме хәзер? Минем уйлавымча, иртә түгел инде, вакыт белән килгәндә җәйгә хатлык самая әйбәт кенә була инде. Күбрәк син эшләшерсең инде, рәхим ит. Менә күзәтеп буенча бүген фитнес клубларга кемнәр күбрәк йөри? Ир-атлар йөриме, хатын-кызлар йөриме? Һәм
вә портреты шун фитнесларға йөрүче кешенең портреты нинди? Хәзерге вакытта спорт белән шөгыльләнүчеләр саны шактый артып бара дип әйтсәң дә була. Чөнки үзеңне әйбәт матур гәүдәле булу, әйбәт формада тоту хәзерге вакытта мода трендта дип әйтсәк тә була. Шуның өчен теге фитнес клубларга йөрүчеләр саны артып бара. Һәм инде иратлар, хатын-кызлар масын тегәл әйтеп булмый инде, чөнки ниндидер фитнес клубларга инде хатын-кызлар күбрәк йөри, кемнәргәдер иратлар күбрәк йөри. Шуның өчен асын тегәл әйтә алмыйм. Ә менә атнасына ничә тапкыр клубка барып, фитнес клубка барып, ничә тапкыр шөгыльләнергә кирәк? Гади кешегә минем уйлавымча 3 тапкыр йөрсә, менә көн аралаш 3 тапкыр атнасына йөрсә, минемчә әйбәт була дип саныйм. Гомумән мин ул клублар яклы түгел. Менә шул Кайберәүләр абонемент алалар да елга бер тапкыр гына барып кайталар. Ләкин ул клубларга йөрмичә дә бит аның барысында үй шартларында да эшләп була. Моторда нәрсә диярсез? Әйе, шартларына тоже эшләп була. Ул вакытта инде диетаны да карап торырга кирәк, туклануга күбрәк внимание бирәсе. Шуның өчен теге шартларында, әгәр инде бигрәк теге ничек әйтим инде, кешерәк гәүдәлерәк буласың килә икән, ул вакытта шартлары белән генә булмый инде. Димәк, монда тимер кулланырга мәҗбүр буласың. Тимер кулланырга кирәк, авыр үлчәүләр кирәк, шуның өчен спортзал монда кирәк булачак. Рацион турында сөйләшик әле, менә иртәнге аш нинди булырга тиеш, көндезге һәм кичке? Минемчә инде күбрәк туклану буенча өстенлек яшелчәләргә, тутка, йомырка ашлар. Саллы буткасы. Әйе, күбрәк шушы менә углеводларны, шушы обедка хатлык ашысы инде. Обедтан соң инде күбесенчә яшелчәләр, аксамлы ризыкларга акцент бирәсе. Аңлашылды. Үзеңә әйләнеп кайтыйк. Үзең шөгыльләнү ул көрәш белән генә бәйлеме яки көрәшкә кагылмыйча син аерым да менә шул мускулларны үстерер өчен, тән матурлыгы өчен тырышасыңмы? Бу дөресен әйткәндә, инде үзем өчен дә шөгыльләнәм, чөнки ничек әйтим, көрәш белән шөгыльләнгәндә анда матур ничек әйтим дә кайфәтле булырга не обязательно. Шуның өчен бу үзеңне матур гәүдә тотса инде минем үземнең хобби. Булар кара каршы килми инде. Әйе, булар берсенә кара каршы килмәй, но әгәр теге переусердствовать итсә инде тоже начарга дип әйтсәң дә була, уже көрәшкә отрицательно влияет. Менә тагын бар бат дигән әйберләр. Батлар турында фикерегез һәм нәрсә ул? Мускулларны үстерә торган ялганчы әйберләр дип кабул итәм. Менә кунагыбызга сүз биргән нәрсә. Батның сүзен тәрҗемә итсәк тә, ул биологический активный добавки була ичендә. Бу безнең теге основной рацион питаниега добавка дип әйтергә кирәк, һәм аны алмаштырырга вообще ярамый. Шуның өчен алсак, например, протеин. Протеинны тәрҗемә итсәк бит инде ул безнең белок булачак, яисә аксым була бит инде. Әгәр син көн дәвамында аксымнардан тутырып бетерәсең икән, әйбәт ашый аласың икән, сиңа бат кирәк түгел дип тә саныйм. Тагын бер төшенчә ишеткән бар. Менә шул ризыкка махсус өстәмәләрне кулланмыйча, тимерне кулланмыйча гына шөгыльләнү дөрес диләр, яисә инде ризыкка аерым өстәмәләрне кулланып, тимер белән авыр килограммлы әйберләрне күтәреп шөгыльләнсәң, кисәк кенә аларны ташлап шөгыльләнә башласаң, гәүдәң шәлпрәя дә төшә дигән бер ямсыз төшенчә бар. Булар дөреслеккә туры киләме? Дөрес, ничек әйтим инде. Әгәр спорт белән даими шөгыльләнмәсәң, син барыбер шәлпрәяшәксең, монда ашаудан гына тормый инде. Тагын бер имеш-мимеш бар. Баттан гына тормый, әгәр син, например, кулланмасаң да шөгыльләнүне дәвам итсәң, формаң белән әйбәт була дип саныйм, мин анардан беренче шәлпрәя бичә дә булмаячак. Тагын бер имеш-мимеш бар. Әгәр дә син менә фитнес залга килеп, анда залларда шөгыльләнәсең икән, бассейнга барып инде yüzү ярамый. Бу ни дәрәҗәдә дөрес? Мин бу әйберне дөрес дип санамыйм. Имеш-мимеш инде. Демәк, башта рәхәтләнеп шөгыльләнергә, аннан релакс алырга. Чыксаң, бу бик идеаль инде. Идеаль дип әйтә алмыйм инде, кем өчен ничек, кемгәдер ул авырак булырга мөмкин, кемгәдер җиңел бирергә мөмкин. Бу дөресен әйткәндә организмга да карый кешенең. Хәзер иң төп сорау. Менә үзеңне ничек шуңа шушы юнәлешкә тәрбияли башларга? Тоттың да бит көндә барып, мин хәзер шөгыльләнә башлыйм дип, анда 100 отжиманий, 100 дөрес түгелдер бәлки. Менә үзеңә карата инде менә шул басымны ничек тәрбияли башларга кирәк? Дип уйлыйсың син. Мин уйлавымча, монда мотивация кирәк дип саныйм. Үзеңне ничек әйтим?
өзіңне Мақсат қойырға, ең біріншіден. өзіңне теге шул әбәт гәүдәлдә күз алдына китереп, шунда шул мақсатлар белән ирешсәң генә инде. Ләкин әле минем тагын бер сүзем бар. Иратларга кагыла торган һөнәр түгел дип уйлыйм мин моны. Чөнки әгәр дә ират үзенең матур гәүдәсе турында кайгыртып, ул спорт клублардан чыкмыйча йөри икән, димәк ул эшсез ират минемчә. Яисә бик бай ират. Син ничек уйлыйсың? Әгәр дә ул фитнес клубка бара икән, димәк ул бик бай. Яки фитнес тренер. Bütün sıralarını da birib bitirdik buğay. Kеңешләрегез өчен бик зур рәхмәт. Инде сезгә уңышлар теләп калабыз. Сезгә рәхмәт. Көрәштә дә, келәмдә дә һәм спорт залларында да уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Бездә кунакта спорт мастеры көрәшче Булат Мусин булды. Көрәшче белән сау булашабыз, тапшыруыбыз йөзү белән дәвам итәр. Баланы койсы спорт түгәрәгенә бирергә. Һәрбер ата-ана алдында туучы сораудыр бу. Гаҗәп тә түгел, хәзерге заманда баланың физик әзерлеге өчен җавап бирүче нинди генә үзәкләр юк. Йөзү турында ни диярсез? Миңа калса, менә дигән вариант. Беренчедән, организмда барлык мускулларны да стимуллаштыра. Юкка гына да аны үстерә торган спорт төре димиләрдер. Икенчедән, ниндидер артык кыйммәтле җиһазлар сатып алырга кирәкми. Гомумән, йөзә белү, үзеңне судагы балык кебек хис итү беркемгә дә комачау итми. Хорошо развивается сердечно-сосудистая система, дыхательная система. Балаларны ни өчен йөзүгә бирергә дигәндә, ул йөрәк кан тамырлары, сулыш юллары гәүдә төзелешенә уңай яктан гына тәэсир итә диюдә җитәдер. Мәктәптән соң килеп йөзү белән шөгыльләнү дә балаларның кәефе өчен уңай йогынты ясый. Биредә бассейн 3 ел элек ачылды һәм шул вакытта килгән балалар барысы да диярлек монда йөрүләрен дәвам итәләр. Дарья үзе дә йөзү белән шактыйдан шөгыльләнә. Шуңа күрә аның киңәшләренә һич кенә дә колак салмыйча булмый. Я сама 12 лет профессионально занималась плаванием. Я мастер спорта России по плаванию. И уже чувствую, что Мин үзем йөзү белән 12 ел профессиональ рәвештә шөгыльләндем. Шул вакыт эчендә спорт остасы исеменә лаек булдым. Хәзер мин тормышымны спорттан башка күз алдына да китерә алмыйм. Үземнең эшемне яратканымны һәм аның китәсе килмәгәнне яхшы аңлыйм. Күнекмәләргә килсәгез, биредә суга сикрән дә бассейнда рәхәтләнеп, салмак кына үз киеме йөзеп йөрим дип уйламагыз. Биредә иң беренче чиратта сезне физик күнекмәләр ясау бүлмәсенә алып керерләр. Финишка барыбызның да беренче килеп җитәсе килә бит. Димәк, мускулларны яхшылап язу мөһим. Плавание – это не только вода. Конечно же, мы должны научиться... Йөзү дигәчтә суны гына күз уңаенда тотмыйк. Без суга әзерли торган имитацион күнекмәләр дә ясарга тиешбез. Кайбер детальләрне коры җирдә өйрәнергә кирәк. Аннан инде әкренләп суда калгатларга. Без баланы гомумән бөтен яктан да физик әзерлекле итеп күрергә телибез. Руслан Турыгин әйтүенчә, кайсыдыр баланың уңышлары күбрәк булачак дип әйтеп булмый. Һәрберсенә шәхси күзлектән карап, аерым юлларын эзләргә кирәк. Димәк, икеләнеп торырга кирәкми. Баланы йөзүгә 2 атналык вакытта ук бирергә мөмкин. Әмма күпчелек җирдә 3 яшьтән үк кабул итәләр. Шулай булгач, ашыгыгыз. Әткәм-әнкәмнең теле вакыты килеп җиттеме икән? Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсе тапшыруның кайсы өлешендә барамы икән? Кайсы дөрес? Әйе. Беренчесе әлбәттә дөрес, алмас әйткәне ни өчен икәнен филология фәннәре докторы Фуад Галимуллин аңлатыр. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сөйләмебездә төрлечә һәм хәтта ялгыш кулланыла торган кайбер сүзләр турында сөйләшүебезне дәвам иттерәбез. Менә шундый 2 сүз бар, парлы сүз алар. Икән, микән. Алар әлбәттә мустақил сүз төркемнәренә кермиләр, бәлки ярдәмче фигыльләр рәтендә каралалар. Ни өчен дигән вакытта бу сүзләр фигыльләрнең нинди дә булса эш дәрәҗәсен күрсәтергә хезмәт итәләр. Яки аның эчтәлеген тагын да төгәлрәк итеп ачарга булышалар.
Сөйлемебізде, һәм хәтта язуда да, аларны бутау күзгә ташлана. Игътибар итик. Ул кайчан татарча сөйләргә өйрәнер икән? Менә монда ачык итеп икән дип әйттек. Һич тә ялгышмаска мөмкин, әгәр дә җөмләдә сорау сүзе бар икән, димәк, икән дип әйтелә һәм языла. Фигылдә сорау кушымчасы бар икән, ул вакытта да икән дип әйтелә һәм языла. Ул татарча сөйләшергә өйрәнерме икән? Менә монда өйрәнерме? Бу инде сорау кушымчасы һәм шуңа күрә икән дип языла. Димәк, ялгышмас өчен шушы гади генә нәрсәләрне хәтердә тоту зарур. Biz барыбызда тормыш агачының яфраклары ди рәссам Фәрида Харрасова. Татарның агачы исә миллилеге белән аерылып тора. Фәлсәфә орнамент балачактагы хыяллар рәссамны яңа иҗат җимешенә этәрә. Һәрбер эш рәссам ясаган ул кешегә ниндидер бер өмет бирергә тиеш. Һәм ниндидер яктылык аңардан чыгарга тиеш ул эштән. Чөнки менә безнең булай да инде кыенлыклар да тормышта күп очрый бит инде кешегә. Төрле вакыйгалар булып тора, ямьсезлекләр булай да бик күп. Әмне рассам ул үзе шундый ниндидер бу дөньядагы нурны арттырырга тиеш. Аның картиналарыннан яшәү көче аласың. Ефәкнең кысасыннан иреккә омтылучы бәхет кошлары менә-менә каршыңа очып чыгар төсле. Фәрида Харрасованың иҗатында булган тормыш агачы образы белән бәхет кошлары кайда барлыкка килә дигән сорау берләшеп, шушы картинада җавап табылган. Аңарда менә шушы тормыш агачы, агачта оя ул кояш. Һәм ул кояш күчә нурлары белән галәмгә. Һәм шу оядан, шу тормыш агачындагы кояш оясыннан кешеләргә таба бәхет кошлары очып чыгалар картинадан. Менә шулай итеп уйлап эшләнгән эш. Һәм менә тормыш агачыннан бер яфрак галәмгә өзелә. Өзелә дә агач фәлсәфәсен дәвам итеп, мөстәкыйль картинага әверелә. Менә яфракны алып карасаң, анда чынлап та тагын шул агач рәсеме кабатлана. Бит гәүсәсе, аның ботаклары һәм бу бит инде безгә бирелгән бер знак. Билгәе, чынлап та без бит инде һәрберебез үзебезнең элекке яшәгән туганнар турында, элек яшәгән халык турында үзебездә шул бөтен сыйфатларны туплаганбыз, бит. Шул бөтен фикерләрне, уйларны һәм чынлап та без үзебездә шул яфраклар кебек бер тормыш агачында. Шул бер тормыш агачының яфраклары без барыбызда. Бу яфракта зәркән көмешләнә. Кара ефәк, галәм. Фәрида Харрасова бала чагыннан күңеленә сеңдергән татар орнаменты галәм белән бер кигә әйләнә. Яфракның читләре дә безнең орнаменттан тора. Һәм күчә инде шулай ук космостагы менә шушы галәм рәсеменә. Һәм менә чигәм шушы йолдызлар, шушындагы рәсемнәрнең элементларын зур итеп кабатлана инде бисер белән.
Шул зур әйбердә кечкенәләр күп, кечкенәдә зур әйбернең элементлары менә шул бер ниндидер закодированность галәмдәге бер ниндидер дөрестлек килеп чыга. Камиллек әйе. Кечкенәдә зурны күрергә кирәк, зурда кечкенәне күрергә. Матурлыкның кыл өстеннән атлый бу рәссам. Ефәгендә галәм яңгырый. Саулармысыз, хөрмәтлеләрбез. Без сезне кабат манзара тапшыруында сәламлибез. Көтелгән кары да ява, көннәрдә суыта, табигать барыбер үзенекен итә. Кышкы чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Табигать барыбер үзенекен итә дигәч, күз алдына хатын-кыз килеп баса. Нәкъ хатын-кыз кебегәме? Ничек кенә булмасын, иң мөһиме хат минем кулда. Аның язучысы кем икәнлеген белү өчен почеркын гына өйрәнәсе калан. Әлеге процессны тизләтү өчен белгечләргә мөрәҗәгать итик. Һәм ул еш кына кагыйдә буларак безнең ничек туклануыбызга бәйле. Дөрес тукланмау төрле авырулар килеп чыгуга сәбәпче булу бүген сер түгел. Мондый жылы һава торышы сәламәтлеккә дә зыян салмый калмый. Беренчедән, җылыда вируслар тизрәк үрчи. Икенчедән, күп кеше баш авыртуына зарлана. Сез дә баш авыртуыннан интегәсез икән, моның сәбәпләрен ачыклау кирәк. Сәламәтлек сәхифәсен тәкъдим итәбез. Баш авырту. Бу авырту эшләргә, уйларга комачаулый. Сез киеренке халәттә. Күп очракта без баш авыртуның сәбәбен һава торышы үзгәрүеннән күрәбез. Ә бит баш авыртуы төрле була. Сәламәтлек сәхифәсенең бүгенге чыгарылышында без аларның 3 төрен карап үтәрбез. Башның кайсы җире авыртасың? Баш миеме, әллә башка әйберме? Әйдәгез, баш төзелешен карыйк. Баш сөягенең эчендә баш мие урнашкан. Шунысын истә калдырыгыз. Баш мие бер кайчанда авыртмый. Баш мие тышчалар белән капланган. Әлеге тышчада кан тамырлары, нерв җепселәре бар. Тышча белән капланган баш мие баш сөягенең эчендә урнашкан. Баш сөяген баш мускуллары каплый. Баш мускулларында шулай ук нерв җепселәре бар. Әгәр баш авырта икән, димәк баш сөяген каплый торган нәкъ менә шул баш мускуллары авырта. Баш мускуллары аз хәрәкәтләнә. Менә күрәсезме, башка мускулларны без тотып карый алабыз, эшләтә алабыз. Ә баш мускулларын тотып карап булмый. Көненә 8 сәгать утырып эшләүчеләр баш авырту белән бигрәк тә интегә. Бу аңлашыла да, чөнки гел бер төрле киеренке халәттә утырып, баш мускулларына кислород җитми башлый. Кислород җитмәү сигналы нервларга килеп ирешә, һәм без баш авыртуын сизәбез. Киеренке баш авыртканда ни эшләргә? Урыннан торып, бераз булса да йөреп, хәрәкәтләнеп алырга кирәк. Һәм әлбәттә су эчәргә. Тагын бер киңәш. Карандаш алыгыз һәм аны тешләрегез арасына куеп, каты итеп кысыгыз. Күрәсезме? Бит мускуллары киерелде, ә баш өсте мускулларында киресенчә киеренкелек кимеде. Әгәр баш чатнап ярылырдай булып авырта икән, монда авыртуны баса торган дарулар кулланырга кирәк. Баш авыртуларының икенче төренә тукталыйк. Монда инде гадәттә башның бер ягы авырта, һәм бу авыртуның атамасы мигрень. Мигрень нидән барлыкка килә? Баш миенә кислород алып килә торган артериаль кан тамырлары киңәя. Игътибар белән карагыз, менә бу тамыр ди, һәм ул киңәя. Ә менә монда 3 тармаклы нервлар. Кан тамырлары киңәеп, бу нервларны кыса башлый. Кысу сигналы нерв җепселәре буенча баш миенә килеп җитә, һәм без авырту сизәбез.
Мигрень авыруларын басар өчен триптан һәм бета-блокаторлар дип исемләнгән төркемгә керә торган дарулар кулланыла. Баш авыртуларының 3нче төре алда әйтелгән 2 төргә караганда күпкә җитдирәк. Бу авырту баш мие белән бәйле. Баш сөяге тыгыз тартма кебек, һәм аның күләме үзгәрми. Баш мие баш сөягендә бик тыгыз урнашкан. Анда бушлык бөтенләй юк. Әгәр баш миендә шеш барлыкка килсә, ул баш сөяген кысау башлый. Арка мие сыекчасының баш сөягеннән үтү юлы кыенлаша, хәрәкәт бозыла һәм бик нык баш авырта. Шуңа күрә хәзерге заман шартларында елга бер мәртәбә МРТ, ягъни магнит-резонанс томографиясын үтү кирәк. Үзегезне саклагыз һәм сәламәт булыгыз. Сәламәт булуның серләре спортка якын булу, начар гадәтләрдән баш тарту һәм дөрес туклану. Тапшыру сайын моны искәртеп торырга тырышабыз. Дөрес туклануга килгәндә, кыш айларында нинди ризыкка өстенлек бирергә кирәклеген видеозма карап белербез. Сәламәтлек зур байлык, һәм ул еш кына кагыйдә буларак безнең ничек туклануыбызга бәйле. Дөрес тукланмау төрле авырулар килеп чыгуга сәбәпче булу бүген сер түгел, һәм шуларның иң куркынычы симерү. Торт, камыр ризыклары, конфетлар, мондый тәмле тормыштан баш тартуы авыр. Баш тарта алмасаң, чамасын белеп ашарга да мөмкин. Иртәнге ашны үзең аша, төшкесен дустың белән бүлеш, кичкесен дошманыңа бир дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Иң мөһиме вакытында ашау. Стандарт проблемалар арасында, мәсәлән, диабет, йөрәк проблемалар арасында икенче бик начар проблемалар кушыла. Мәсәлән, кызларның, кечкенә кызларның 7-8 яшьтән җитди өлгерү башлана. Аннан соң андый кызларның балага узу проблемалары була. Малайлар өчен дә куркыныч, чөнки малайлар хатын-кыз кыяфәтендә булалар. Моның бөтен проблемасының сәбәбе дөрес тукланмау, дөрес ашамау һәм дөрес йокламау була инде. Әлбәттә, бүгенге көн режимына ияреп без туклануны соңгы планга куябыз. Бер карасаң, бер ни дә үзгәрмәс кебек. Шул ук темпта яшәү рәвешеңне алып барасың. Эшеңне дәвам итәсең. Тора-бара организмда үзгәрешләр барлыкка килә. Иң беренче чиратта организм майны эшкәртми, ә киресенчә җыя башлый. Шуңа күрә туклануны соңгы баскычтан беренче баскычка күтәрсәк, сәламәтлегебезне дә саклап кала алабыз, гомерне дә озынайтырга мөмкин. Кеше бик күп фрукт ашый башлый. Менә минем практикада булган бер кеше ул көненә 10-15 алма ашаган. Бу бик күп, чөнки алмада да икенче фруктларда фруктоза бик күп, ә ул шикәр глюкоза. Бөтенесенең чамасын белергә кирәк. Кара бодай, диге, тары, сылы ярмалары туклыклы һәм алар җиңел үзләштерелә. Ә инде әзерләү ягына килсәк, иң җиңел ысулларның берсе суда пешерү. Ризык гадирәк булган саен туклыклырак та, файдалырак та. Сөт ризыклары иртәнге ашта алыштыргысыз ашамлык булып тора. Әгәр аны үз өеңдә җитештереп әзерләп ашасаң, тагы да файдалырак. Бары тик сөт, оеткы һәм махсус җылыткыч кирәк. Сөтне 36 градуска кадәр кайнатабыз, аннан оеткы салабыз. Банкаларга салып, 7 сәгатькә җылы җиргә я махсус приборларга куябыз. Кайнатма куера, аны җиләк-җимеш, киптерелгән җимешләр, чикләүкләр белән бизәп, сыйлый һәм сыйлана алабыз. Балага да, олыга да файдалы. Яшьтән үк туклануга игътибар бирсәк, киләчәгебез сәламәт һәм өметле булыр. Ничек һәм нәрсә белән тукланырга кирәк икән белдек, карсыз кышка ияләштек, хәзер бер туктамыйча яуган карга ияләшәсе калды. Эшкә 1 сәгать түгел, 2 сәгать алдан чыгабыз. Шунысы әйбәт, карны крисе юк, быел ул үзе эреп бетә.
Яңа елның премьералары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Аның өчен кунакларыбызны игълан итү зарурдыр. Бездә кунакта Габдулла Кариев артистлары. Татарстанның атказаган артисты Лилия Низамиева һәм яшь артист Илфат Гыйбадуллин. Лилия ханым, Илфат, саумсыз хош килдегез. Сездә көтелеп инде ашкынып, зарыгып көтелеп торган премьер ул Хикмәт әкиятләре авторга башта тукталасы килә. Назым Хикмәт, төрек язучысы, заманда тыелган, сөргеннәргә җибәрелгән, кашып йөргән кеше, ләкин шуннан соң да акланып Нобель премиясенә ия булган язучы, драматург һәм әлеге авторның әсәре Кариев театрында. Ничек алынырга булдыгыз, ничек җөрьәт иттегез? Бу материалны безгә күренекле тәнкыйтьче, театр тәнкыйтьчесе Анна Степановна тәкъдим итте. Заманында аның әнисе Вера Туликова шул автор белән берлектә Сукыр падишах спектакле өстендә эшләделәр. Бу спектакльне безнең артистларыбыз бик яратып кабул итте. Бу әсәрне бик яратып кабул иттек. Һәм дә инде нәтиҗәсен тамашачы иншалла 31 гыйнварның яңа премьерасын күрерләр. Ул да булса 31 гыйнвар 18дә 30да рәхим итсеннәр. Барлык тамашачыларны чакырып калабыз. Кем куя? Бу спектакльне Намсараев исемендәге Бурят Академия драма театры режиссеры Сайджин Джамбалова. Аның белән берлектә безнең театр артистларыбыз шул спектакльне иҗат итәләр. Һәм дә иң мөһиме бу спектакль безнең өчен яңалыкта. Монда яңалык үч яклап инде ким дигәндә. Яңа автор, яңа әсәр, яңа режиссер. Һәм яңа форма. Безнең театр өчен ул яңа форма. Ул да булса, Бүтән серләрне ачып та бетерәсегез килми инде. Илфат, сез нинди рольне башкарасыз? Мин эпизодик рольне башкарам дип әйтергә. Анда инде без дөресен әйткәндә берничә роль башкарабыз бу спектакльдә. Бер рольдән чыгып, тиз-тиз генә киемнәрне алмаштырып, икенче рольгә чыгасы була инде. Шулай бер спектакльдә 3 роль башкарга туры киләчәк. Син әле сериалда төшеп әкияткә кирип итү бик җиңел дә булмагандыр, яки киресенчәме? Менә бик зур рәхмәт. Әйтүегез турында дөресен әйткәндә, ничек дип әйтим, ике төрле юнәлеш булды бу минем өчен. Фильмнан шулай чит ил әсәренә, чит ил режиссеры белән эшләү минем өчен теге бик җиңел булмады дип әйтәсем килә. Аралашу нинди телдә бара режиссер белән? Русча беләдер инде. Русча, рус телендә. Ул бик кызыклы режиссер. Безнең татар халкыбызның гореф-гадәтләрен өйрәнеп килә ул. Һәрбер репетиция шуннан башлана, ул сораулар бирә, нәрсә, ничек. Ул татар моңнарын өйрәнә. Аның әле музыкаль белеме дә бар, профессиональ музыкаль белеме. Һәм безнең халкыбызның үзенчәлекләрен ул сеңдереп бара. Ул үзенә кирәкме, я булмаса ул аны спектакльдә ничектер кулланамы? Спектакльдә кулланыр өчен. Инде спектакльгә килгәндә, бу спектакль күбрәк тамашачыны уйландырыр. Ул спектакль ике өлештән тора. Беренчесе Сукыр падишах спектакле, әсәре Сукыр падишах әкияте. Ул да булса яшәгәнде бер падишах, аның ул бөтен җирләргә һөҗүм иткән, ул яңа илләрне, барлык илләрне яулап алган, сугышкан һәм сукырайган. Аның 3 улы әтисенең авыруына дәва эзләп юлга чыктылар. Менә шулай башланып китә беренче өлеше. Икенче өлеше ул Гашыйк Болыт дигән әкият. Анда инде гүзәл Гайша кыз турында сүз бара. Ул явызлыкны белмәгән, гомердә дә әшәкелекне күрмәгән һәм гел гүзәллектә, матурлык арасында тәрбияләнгән. Менә аның максаты гел бакчаны саклап калу. Капма каршылык монда име ике өлештә. Һәм монда тирән фәлсәфә икәне сизелә. Берсе сукыр, берсе инде болыт, мондагы фәлсәфәнең киңлеге. Ничә яшьлек балалар өчен? Миңа калса 6+тан алып, 60тан югарыларга. Дөрес. Үзегез нинди роль башкарасыз?
Мен убырлы образы бірінші спектакльда. Сіз мене екінші іліштігі ненде бұлыт дедіңіз әлі? Ғашық бұлыт. Ғашық бұлыт көбік сіз ең міне. Сізге бір де убырлы рөлі келішмей көбік. Бір де беріп болмас көбік сізге убырлы рөлі. Тырышам. Убырлы образы менің үшін бек қатламлы образ. Әміне екінші іліште ғашық бұлыт спектаклінде біз енді юмор, күлкілі жанрында бара ол. Һәм біз шул пантомима белән шөгыльләнү, пантомима формасын алып баручы музыкантлар. Біз тагын кем, Ходаем. Анда шамакайлар. Ул бик күңелле өлеш. Қысқаша жәліп еттігіз бик рахмет. Яңа автор, яңа әсәр, яңа форма, яңа режиссер ғұмырда сіз бірінші мәртебе көрген. Фәлсәфе, барып қарайсы ғана қалды. Барысы да бар. Біз енді өз ширатыбызда біздің үшін, біздің театрыбыз үшін ең мөһиме ол келген бала, біздің спектакльні күзәткән қараған бала уйлана екен. Безнең әти әнисенә кайткач сораулар бирә икән, безнең өчен ул иң мөһиме. Мәсәлән, уйлану ул бит уйланган кыяфәт ясау гына түгел. Уйлану ул сорау бирү һәм шул сорауларга җавап табу. Әти әнисе ярдәмендәме, яки ул ачышка үзләре ирешәләрме балалар? Анысы мөһим түгел. Уйлау процессы бара, уйнлый, анализлый һәм дөрес нәтиҗәләр ясый. Менә безнең театрыбыз өчен ул бик мөһим. Һәм шул мөһим сыйфатларны үзеңдә туплар өчен без барыгызны 31 гыйнвар көнне яңа премьерага хикмәт әкиятләренә чакырып калабыз. Сезгә Сиратыбызда қонаққа келген үшін бик зур рәхмәт. Эшегездә, тормышыгызда бар тик уңышларына теләбез. Біз тапшырыбызны Моңжиза театр студиясы турында төшерелгән видеоязма белән дәвам итәрбез. Бәлки әлеге видеоязма да безне уйландырырга мәҗбүр итәр. Һәр мизгелдә ишетеп яшәдеңме? Булдырырбыз, улы, курыкма. Менә хәзер нинди горур булып, басып торам синең алдыңда. Барсы да синең тырышлыгың, синең җаның һәрбер. Көчле рух һәм ата-ана таянышы. Әлеге шигырьне 13 яшьлек Анель Имамиев әнисе белән бергә яза. Шушы юлларда аның тормышы, киләчәккә максатлары, хыяллары барысы да чагылыш таба. Әйдәгез! 1, 2, 3, Малай үскәч артист булырга тели. Бүгенге көндә шушы юнәлештә беренче әмма бик мөһим адымнарын ясый. Бу эштә аңа сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен оештырылган Моңжиза театр студиясе ярдәм итә. Бирдә ул алдынгы әзерлек ала һәм һөнәри белемнәр үзләштерә. Сәхнәдә ничек үзеңне каушамыйча әйбәт итеп тотырга, скороговоркалар да биргәннәр бар, әйбәт сөйләшер өчен. Һәр дәресне без зарядка ясыйбыз. 15 яшьлек Эльза Емикованы биргә театрга мәхәббәте алып килә. Кызның роле зур булмаса да, ул аны тырышып, урынына җиткереп уйный. Мин театрны бик яратам, бик канәгать мин бу театр белән ошый. Моңжиза театр студиясе моннан берничә ел элек оеша. Ул ва благо вместе инициатив төркем ярдәме белән берлектә тормышка ашырыла. Әлеге проект сәламәтлекләре шикле булган балаларны социальләштерү, аларның сәләтләрен ачу өчен зур мөмкинлек. Баштарак балалар бер 15 кенә иде килгәннәре. Аннан соң аларның бөтенесе дә гел йөри алмый. Алар то операциягә китәләр, то аларның бүтән эшләре килеп чыга. Без күбесен аларга тырышабыз. Күбесен бөтенесен дә алабыз аларның, ләкин аларны бүлеп эшләтергә кирәк була. Мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән шөгыльләнү беренче бурыч булып торса, аларны сәхнәдә үзләрен тотарга өйрәтү булса, икенчесе менә бу балаларны татар теленә өйрәтүдәген тора. Тукай шигырьләрендә урыс балалары яхшы иттереп ятлады, сөйләде, башкарды. Бу инде безнең педагогларыбызның дип әйтергә кирәк. Уңышы. Дәресләр атнага бер мәртәбә һәр якшәмбе оештырыла. Укытучылары профессиональ артистлар спектакль өчен биюләрне Салават Хәбибуллин куйса, баш режиссер автор вазифасын Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов башкара.
Onlar keyifleri de kite, onların hareketlerinin mümkünlükleri bunlar silov tili de anlaşılmıyor köbesinin davını kızımız da var. Ol bütün ne sileşmiyor, ama keyfe gitse anı tınlatıp bulmayı. Özü bir şunday ne yaratayın da gelip sarıla. Her birisine ayrım bir münasebet, ayrım bir ihtibar bilen işleneyindir. Elbette tege gadi balalarga qaragan şekilde alarga nitip bulmayı. Qarab turasың, алардың көзләрендә шуға uchqun, ялтырап тора, аларның теләк зур, һәм алар бер-берсе белән бик яхшы аралашалар. Менә шуңа күрә күңелләребездә шул хәтле сөенеч, ата-аналарның да күңелләрендә сөенеч, балаларның йөзләтә сөенеч алар. Могҗиза театр студиясенең эшчәнлеге нәтиҗәле, әлеге проект дәвамлы булсын иде. Табигать безне тагын бер кат сабыр булырга өйрәтә. Сабырлык, сары алтын. Без көттек һәм ул килде. Кыш турында әйтәм. Хыялларыбызда ак кар кебек ак, чиста һәм матур булсын, ләкин кар кебек эреп югалагына күрмәсен. Аларга ирешергә, чынга ашырга туры килсен иде. 2 сәгать дәвамында сезнең белән Манзара тапшыруының иҗат төркеме алып баручылар Луиза Закирова белән Алмаз Гәрәев иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Исән-имин йөрегез. Яратасың. Бу хәлгә биламали. Күз алдына килдиңез.